апайым, бірден бір апайым, сен менің апайым. Шуңадыр күңелем түрінде жыр болып яңғырый исемім. Şiddetle eğrettin ulanından, Azbette sıkmadı yolundan, Şu yergen su boyu bulanna, Şakamaz kibidimenge uyannan. Apayım, enniyim, uğrununa kalgan apayım, birden bir apayım, sen benim apayım. Şuңadır күңелем түрінде жыр болып яңғырый исемім. Eniden kuşkendir üzüne, Qarayman sirpelep üzüne, Tek senin qarashtan tuyam men, Enniyem jalasın bugende. Apayım, enniyim, uğrununa kalgan apayım, birden bir apayım, sen benim apayım. Şuңadır күңелем түрінде жыр болып яңғырый исемім. Апайым, enniyim, uğrununa kalgan apayım, birden bir apayım, sen benim apayım. Şuңadır күңелем түрінде жыр болып яңғырый исемім. İkisi de men ama bular. Hayırlı kech dostlar, esenmisiz? Ne halleringiz var, hürmetli tamaşaçılar? Ayfara gruppasının fanatlары деп әйтергә кирәк. Менә шушы кунак булып килгәч, инде Алмаз белән ничек итеп танышканны кыска гына сөйләп китәм. Айфара группасында миңа әйттеләр, бик подвижный бер гитарист бар дип. Ул вакытта әле Алмаз башлап җырлаучы түгел иде. Менә шуннан шалтыраттым Алмазга. Алмаз мәйтә, менә минем Светлана бар инде гитаристка. Менә бас гитарада кеше юк дигәч, Алмаз белән күрешеп очраштык, сөйләштек хәзер. Ләкин минем машина белән килгәч, бензобакта бензин беткәнен беләдерем. Шуңа күрә багажникта минем бер бакта су, бер бакта 95-й бензин иде. Менә шуннан мәйтәм, бар, минем бензин беткән. Сөйләшкәннән соң салыйк әле бензин, әйтәм. 2 бакны бутаганда бу су салган бакка. Су салган, 100 генә метр киткән ик моның белән машина пырк-пырк бетте. Әйтәм, гомердә мондый хәл булганы юк, әллә бу җегет белән эшләп китеп булмасмы дип уйлаган идем шунда. Менә ул шуннан минем бензобакка су салган булып чыкты. Менә шуннан бирле без Алмаз Шарифуллин белән бергә. Алмазга нәрсә әйтәсе килә? Менә яшьләр өчен Айфара кирәк. Мин аны беләм. Шуңа да мин монда. Мин бу группаны бик ихтирам итәм. Чөнки җырлары мәгънәле, текстны сайлый белә. Шул текстка ятышлы көй таба беләләр. Бу әлбәттә аларның даими авторлары булу. Рәшит Максутов, Айдар Минхаҗев, Фәнис Мортазин кебек җегетләр менә шушы Айфараны репертуар белән тәэмин итеп киләләр. Бик зур рәхмәт аларга. Инде Алмазга һәм Айфарага шушы көннәрендә
юбилей көннәрендә бары тик иң изге теләкләремне телим. Иҗат уңышлары һәм бөтен безнең Татарстаныбызның яшьләрен рухландырып, дәртләндереп эшләсеннәр иде. Афарин Айфара дим, афарин Алмаз. Яшәсен Айфара, яшәсен Алмаз.